Хәерле кич, исәнмесез Саба дулкыннары телевидениесын караучылар. 15 сентябрь җомга кичендә атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта хезмәт кешесенә хөрмәт арендалы торак программасы буенча 23 укытучы яңа йортлы булды. Яңа заман рассамнары, программистлар турында хәзер күпләр шулай ди. Бу атнадалар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Сентябрьнең 3-нче якшәмбесе урман хезмәткәрләре һәм урман эшкәртү сәнәгате көне булачак. Саба районы урманчылары һөнәри бәйрәм чараларын бу атна башында ук башлап җибәрде. Сабантуй мәдәни спорт комплексында конкурс буенча Саба муниципаль районы кубогына ярышларда иң җитезләр ачыкланды. Ә хәзер барысы хакында да тулырак. Кичә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республиканың дәүләт советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Анда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Валиев, Иген авыл хуҗалыгы предприятиесе җитәкчесе Зөлфәт Зарипов та катнашты. Бүген көннең икенче яртысында районыбызга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Саба арена спорт сарайында җитештерү предприятиеләре һәм район авыллары арасында Татарстан Республикасы волейбол президенты кубогына 10-нчы юбилей уеннарының ачылыш тантанасы булып үтте. Безнең бүгенге ярышларда 4 районнан спортсменнарыбыз катнаша. Бу исә үзебезнең Саба районы, Сарман, Мамадыш, Алексеевский районнарыннан барлыгы 8 команда. Инде уйлыйбыз, уеннар бик матур үтәр дип. Командалар бик көчле. Елның-елында приз команда гел күчмә булгач күчеп тора. Быел елда да уйлыйбыз инде иң көчле командаларның берсе җиңәр дип. Үзебезнең район командасына бар тик уңышлар телибез, шанабыз. Аларның бүгенге ярышларда җиңүләренә. Бүген Саба җирендә 8 команда кубок өчен көч сынаша. Фәрит Мөхәммәтшин спортчыларны сәламләп, яхшы уеннар теләде һәм Саба спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповка, туплар һәм волейбол сеткасы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязовка, Зенит, Динамо, Акбарс уенчыларының автографлары төшкән тупларны бүләк итте. Татарстан Республикасы волейбол федерациясе тренерлары, ветераннарга һәм Саба районының волейбол активына рәхмәт хатлары тапшырылды. Командалар исә татлы чәк-чәк һәм Саба районы сувенирлары белән пакетка ия булды. Сегодня 10-й юбилейный финал. Гостеприимное сабинское руководство и сабинские спортсмены пригласили победителей, вышедших в финал. Мы сегодня захватывающие игры будем с вами смотреть. Я скажу, что за 10 лет еще очень хорошая инициатива, которая в республике реализуется, это школьная волейбольная лига. Мы привлекаем учащуюся молодежь. Практически в каждой школе нашей республики есть команды волейбольные, играют. Вот в этом году 27 тысяч учащихся участвовали в школьной волейбольной лиге. Мы сейчас тиражируем эту инициативу на всю федерацию, Российскую Федерацию, субъекты Российской Федерации. Волейбол – доступный вид спорта, командный вид спорта. Может быть, не самый дорогой по расходам вид спорта, и поэтому количество участвующих, количество болеющих за своих спортсменов с каждым годом растет. Я пожелал удачи, успехов и будем чествовать победителей. Уеннар кичке 6-га кадәр дәвам итә. Аның нәтиҗәләре белән без сезне киләсе чыгарылышта таныштырырбыз. Республикада 2013 елдан гамәлгә ашырылучы арендалы торак программасы районыбызда киң кулашын җәйгән. Узган сишәмбедә район башлыгы Рәис Миңнеханов яшь укытучыларга арендалы торак ачкычлары тапшырды. Районыбыз мәктәпләрендә белем бирүче 23 педагог яңа, бөтен уңайлыклары булган йортларда яшәү хокукына ия булды. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә.
Бар күңелеңне эшкә салып, яшь буынга ныклы белем һәм тәрбия бирү өчен үзеңнең тылың нык булуы кирәк. Бу урында инде торак шартларының уңайлы, заман таләпләренә туры килүе күздә тотыла. Районыбыз җитәкчелеге моны бик яхшы аңлый. Бүгенге шатлыклы вакыйга моның ачык мисалы. Бәхетле педагогларның берсе Саба урта мәктәбенең укыту эшләре буенча директор урынбасары Гөлгенә Галимҗанова. Моңа кадәр алар 4 ел тормыш иптәшенең төп йортында Юлбат авылында яшәгәннәр. Инде күченү эшләрендә башлап җибәрдек ди педагог. Бүген безгә, гаиләбезгә һәм күп кенә районыбызның яшь укытучыларына арендаға өйләр бирелде һәм без аларны алуыбызга бик шатбыз. Безнең гаиләбез Саба районы Рябиновая урамында яши башлаячак бүгенге көннән. Йортлар бик уңайлы, яшәр өчен барлык шартлар да тутырылган. Йортларда җылы, якты, бик матур. Шуңа күрә инде без форсаттан файдаланып, җитәкчеләребезгә, шушылай яшьләргә мөмкинлекләр тудырган өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без гаиләдә тормыш иптәшем белән икебез һәм безнең 3 яшьлек кызыбыз үсеп килә. Кызыбызны иң беренче көнне өйгә алып килгән көнне үк ул йортыбызны бик шатты, монда бик рәхәт икән, матур икән ди. Инде үзенчә планлаштырып куйды, кайда аның уенчыклары торачак, кайда аның караваты булачак. Шуңа күрә йортлар дөрестән дә бик матур, якты, күңелгә анда кергәч бик рәхәт. Гөлүсә Арикеева Измә урта мәктәбендә 2нче елын эшләй. Балаларга математика серләрен ача ул. Яшь белгеч шундый матур урында урнашкан йортка ия булуларына сөенеп туя алмый. Йорт матур, якты, чиста, әмма бит инде укытучыларның әйтәләр, обостренное чувство справедливости диләр. Шуңа күрә менә шушындый түгәрәк өстәл булгач, без аны әйтми калалмадык, кайбер минусларында гына аларны һичшиксез әйттек һәм бик өметләнәбез инде шулай ук бу минуслар, бу кемчелекләр яхшы якка үзгәртелгәннән соң йортка күченү ягын карарга ди бәлки. Йорт ачкычларын тапшырганчы район башлыгы һәм шушы тракларны сафка бастыруда хезмәт куйган оешма җитәкчеләре белән җанлы әңгәмә оештырылды. Рәис Миннеханов укытучыларның күп санлы сорауларына җавап бирде, гызерләрен тыңлады. Так получилось, что у нас на кухне мебель сначала повесили, потом только установили газ, и сначала сделали дырки в мебели для труб, а потом их перевесили и сделали еще одни дырки. И так получилось, что в кухонном гарнитуре есть дырка сверху, средняя полка, нижняя полка. А кухня ведь мы храним еду, посуду, и как бы не хочется, чтобы там дырки. По поводу забора. Нам сказали, что только оставят передний забор, а задний нам не будут делать. Можно попросить хотя бы колышки поставить, чтобы мы понимали, докуда у нас участки, да, границы. А то перед есть, а зад не защищен, как бы, там ничего нету. У нас еще поле там. Sizga oңышлар, хәйләләр бар, тыныч каршысын. Койда әйбәт әйбер бар, начар кирәк безгә. Әйтегез. Начарлар ул бөтен проблемалар бар икән. Или мәктәптән идән соң вопрос бу вакытта. Просто это скачать парус, булмаса мина. Арендалы йортка ия булучылар арасында Саба гимназиясының башлангыч сыйныфлар укытучысы Таңсылу Файзрахманова да бар. Әлбәттә, без моның өчен безнең район башлыгы Рәис Нургалиевичка чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Минем әле мондый йортны башка районнарда биргәннәре турында ишеткәнем юк иде. Безнең районыбызда шундый шартлар тудырганы өчен район башлыгына чиксез рәхмәт. Алга таба без матур итеп эшләрбез, яшәрбез шушы җылы йортларда. Рәхмәт. Икшермә, Измә авылларыннан 3-әр, Саба гимназиясыннан 4, Саба урта мәктәбеннән 10 һәм сәләтле балалар өчен мәктәптән 3 укытучы бүгеннән бөтен уңайлыклары булган йортларда яши башлый. Мәгариф идарәсенең кадрлар бүлеге методисты Алсу Әхәтовадан алга таба кемнәрнең яшәү шартларын яхшыртачагын белештек. Все списки собраны, всех нуждающихся педагогов рассматриваются и ожидается постройка новых домов. В следующем году, скорее всего, это будет. Из разных сел есть, из Кашсабаша, и из Шекшинской школы, из Иштуганской школы, и всех остальных разных. Все, кто заявились, мы в курсе, над этим работа ведется. Данное жилье все педагоги смогут оформить собственность в зависимости от программы, которую они выберут. Мөгаллимнәребезгә хәерле, имин тормышлар телибез. Яңа нигезләр бәрәкәтле булсын.
Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев теләкләр шары игелек марафонында катнашкан райондашларыбызның теләкләрен үтәде. Әлеге акцияда Килдебәк урта мәктәбе укучылары катнашты һәм бүләкләргә ия булдылар. Экология һәркем эше проекты кысаларында узучы теләкләр шары игелек марафоны балаларның хыялларын тормышка ашырга ярдәм итә. Килдебәк урта мәктәбенә 1-нче сыйныфка килгән балалар укытучы апалары ярдәмендә әлеге марафонда катнашканнар. Укучыларга әти-әниләре дә ярдәмгә килгән. Алар экологик марафон шартлары буенча табигый материаллардан яки икенчел шималдан җир шарының экологик моделен төзегәннәр. Аннары аны видеога төшереп Росприроднадзор сайтына урнаштырганнар. Шунда ук үз теләкләрен дә язган. Biz 1-нче сыйныф укучылары белән әле 1-нче тапкыр мәктәпкә аяк бастык һәм инде еш кына конкурсларда катнаша башладык. Менә бу Марат Ибрагимовичның «Шар желаний» дип аталган конкурсы безне бик кызыксындырды. Һәм без әти-әниләр белән берлектә балаларның теләкләрен исәпкә алып шарлар ясадык. Экологик темага әңгәмәләр үткәрдек. Һәм инде безнең шарларыбыз бик матур килеп чыкты. Галиев Марат Ибрагимович безгә бик матур бүләкләрен алып килде. Укучылар бик тә шат. Аңа чын күңелдән, әти-әниләр исеменнән, балалар исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән зур рәхмәтемне белдерәм. Килдебәк урта мәктәбенең 11 укучысы теләкләр шары экологик марафонында катнашып бүләкләргә ия булдылар. Я хочу сказать спасибо всем за то, что вы принимаете такой вот шар. Он сделан из шарика, клея, бумаги и краски. И я занимаюсь гончарной лепкой. И я хочу передать всем вам спасибо за подарки. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев сабыйларның теләкләрен үтәде. Кемгә велосипед, кемгә роликлар, кайберәүләргә смарт сәгатьләр бүләк итте. Конкурс небольшой, он проходит в рамках большого федерального конкурса «Экология. Дело каждого», который еще не завершился, который еще идет. А этот конкурс был до июня месяца. Дети должны были сделать из отходов шар и попросить желание. И вот по всей территории России эти желания исполняются. Их детям дарят путевки, там, велосипеды. Ну и, соответственно, наши дети тоже поучаствовали в этом конкурсе. И сейчас мы их наградим, чтобы мотивировать детей выполнять хорошие поступки. И особенно первоклассникам будет приятно, что в новую школьную жизнь они вливаются с подарками, и школа их всегда будет ждать и повлекать в новые творческие конкурсы. Балаларга экологик билим һәм тәрбия бирүне кичкенәдән үк башлау көн тәртибендә тора. Туган җиребез хәзердән үк яклауга, саклауга мохтаҗ. 13 сентябрь программистлар көне иде. 2009 елның 11 сентябрендә илнең ул чактагы президенты Дмитрий Медведев программистлар көне турында указ чыгара. Бу көнне елның 256 көнендә бәйрәм итәләр. Чөнки программистларда 256 санын 8 разрядлы байттан чыгарып була. Программист компьютер өчен программалар төзү һәм эшкәртү буенча белгеч, ягъни программалаштыручы. Иң заманча, ләкин шул ук вакытта үзенчәлекле һөнәр ияләре хакында алдагы сюжетта сөйләрбез. Соба IT парк резиденты Муслим Шакиров үз эшчәнлеген 2015 елдан бирле алып бара. Бүгенге көндә ул республика гына түгел, Рәсәй күләмендә эшләүче программист. Соба районында Мишаваш авылында туып үстем. Кичкенәдән инде компьютерлар, IT, технологиялар белән кызыксындым. Безнең даже семьяда ниләр белән искә кызык итеп искә төшерә торган хатирә дә бар. Мин кичкенә чакта картоннан кисеп үзем ноутбук ясаган идем. Аның кнопкаларын гәҗиттән кисеп, шулай итеп ябыштырып, шул дәрәҗәдә хыялланганмын инде. Шул ашкылма, ул хыяллар тормышка ашты. Бүген көндә шу IT сферада эшлибез. Урта һөнәри югары белемне дә программалаштыру буенча ала. Һөнәрнең нечкәлекләренә төшенү ул вакытларда җиңелләрдән булмый. Бу хыялны уку елларында да югалтмадым. Компьютерда төрле проектлар эшләп, кызыксынып, шайтып укыдым. Уку бетергәч 9 класстан китеп, Казан педагогика колледжында укыдым 4 ел буе. Техник-программист профессиясен алып чыгайны. Уку бетергәч шушы сферада эшләп карыйсы килде. Мен инде объявление буенча шушы Соба эшмәкәре Муртазин Наил Борисовичның проектына килеп кердем. Ул вакытта ул инде Помни род исемле проект алып бара иде.
үзе уйлап чыгарып, үзе ясаган проект. Ул проектта любой кеше кирип, регистрация ясап, үзенең семьясы турында, үзе турында информация, фотографиялар саклый ала. Бик кызыклы проект инде, анда үзенең шәҗәрәңне ясап була семьяның, гаиләң турында, туганнарың турында информация эзләп була төрле базалардан. Шул проектта без 3 ел буе эшләдек һәм төп программирование тәҗрибәсен мин үземне шунда алдым дип әйтә алам. Аңгайны Наил Варисовичка рәхмәт әйтәс килә. Шулай ышанып тапшырган өчен ул проектын. Программистның белеме өйрәнгән, эшләгән саен үсә. Мөслимнең 7 кешедән торган үз командасы бар. Анда дизайнер, маркетолог, копирайтер һәм берничә юнәлеш буенча эшләүче программист. Монда инде менә 1 ел элек безнең белән эшли башлады Сабитов Илназ, ул Иләбәр авылыннан. Элек математика укытучысы булып эшләгән, бик көчле математик. Математика фәне программированиедә бик булыша. Шуның белән ул бу эшкә җайлы кирип китте дип әйтә алам. Хәзер инде бик уңышлы гына проектны башына ахырына хәтле үзе алып барып, шулай итеп эшләп чыга ала. Минем эш кем өчендер кирәк, ул минем өчен кызыклы. Күңелем теләгән эш, минде университетта укып бетергәннән соң ук шундый эш эзлим, шундый хыялланаем. Тик монда авыл җирендә андый эш булыр дип күз алдыма китермим. Менә шулай килеп чыкты инде. Хәтта Мөслим Шакиров бу организацияны оештыргачтагы менә белмим ул турыда, менә шундый бер уңайлы случай белән танышыйм инде программирование белән. Укуда бит мен математика, информатика укытучысы. Һәм мин программирование нигезләрен иң беренче мәктәптә, кичкенә классларда укыганда ук танышыйм инде. Моның өчен мин, конечно, бик көчле математика, физика, информатика укытучысы Азизов Илнур Зиннатовичка рәхмәтлемен. Ул хәзерге вакытта лаеклы ялда. Ул безне шу программирование нигезләре белән таныштырды. Ул вакытта черно-белый экранда шундый иске генә компьютерлар инде ул. Анда без рәсемнәр ясарга, шул рәсемнәрне хәрәкәтләндерергә өйрәндек. Һәм шуннан программирование тартылу шуннан калгандыр инде, наверное. Әйберне бит аны яратыр өчен башта күрергә кирәк. Шуңа күрә балаларга программирование башта бер хотя бы күрсәтеп алырга кирәк инде. Ул аны әгәр дә яратса, ул аңа кирип китә, яратмаса инде аның белән шөгыльләнмәй. IT белгечләр соңгы елларда 50ләп сайт, телефонга приложениялар барлыкка китергән. Хәзер районыбызда цифрлаштыру буенча күләмле эш алып баралар. Халык контроле, җәмәгать туклануы, транспорт оешмасын цифрлаштыру, махсус программа барлыкка китерү аларның хезмәте. Безнең инде Саба администрация белән эшләгән бергә эшләгән эш, ул Саба контроль платформасы булып тора. Анда инде ул кирәк администрацияга государственный учрежденияларны техническое состояние контролировать өчен ясалган. Анда каждый государственный учреждение үзенең аккаунты бар. Ул аннан кирип заявкалар җибәрә ала. Менә бездә шундый дефект бар, бездә шундый проблема бар. Проблеманы фотографияга төшереп, системага кертеп куя. Ул информация сразу китә администрацияга, начальник отделга. Ул согласовать иткәч, ул китә инде обслуживающая организацияга. Обслуживающая организация рәтләгәч тоже басып куярга тиеш инде проблема рәтләнде дип. И шуның белән безнең инде отчетность барлыкка килә, статистика, кем бөтен проблемаларны тиз рәвештә решайтып бара, кайсы учреждениядә проблемалар бар, бөтенесе шундый прозрачно күренеп тора инде. Цифровизация килгәндә инде безнең үзебезнең компаниянең миссиясе бар дип әйтик инде. Бу инде безнең программаларны индерә иткәч, ул гади эшчеләргә авырлык, проблема тудырырга тиеш түгел. Ул һәрвакыттагыларга файда китергә тиеш, җиңеләйтергә тиеш эшне. Шуңа күрә без инде башка компаниялардан аермалырак буларак, без әйтәбез инде, без программаны руководительләргә дип ясамыйбыз. Без ясыйбыз аны гади эшчеләргә дип. Чөнки һәрвакытта цифровизациядә программа белән гади эшче кулланыла. Көн сайын ул анда нәрсәдә булса язарга тутырырга тиеш, чтобы актуальный данныйлар кирде программага. Шуңа күрә без бер программа ясаганнан соң без аны әйбәтләп карыйбыз, аның белән кеше ничек эшли, ничек аны кулланалар, авырлыклар килеп чыкса без аны үзгәртәбез, кешегә аңлаешлы итеп ясыйбыз. Чөнки гадәттә оешмаларда
Ул яшьтәге кешеләр, алар компьютердан куркалар, безнең янды кешеләргә телефонда оптимизированный шундай программалар ясыйбыз. Соннарга килсәк, программистларның 99% иратлар, нибары 1% гына хатын-кызлар икән. Аның каравы беренче программист хатын-кыз булган. Ул 19 гасырда ук аналитик агрегатор өчен алгоритм язган. Бүгенге көндә программалаштыруның 8500 теле бар. Һөнәрләре турында төгәл җавап үзләрендә. Программист инде ул, если по-простому әйткәндә, намеренияларны компьютерга аңлата белүче кеше. Менә безнең алгоритмнарны без менә безгә шутларга кирәк икән берәр формула белән. Без аны можем менә әйтеп кагазга алып язып шутларга и көн сайын шуны эшләп утырырга, алырга, язырга, көн сайын шутларга. Без аны бер тапкыр компьютерга өйрәтәбез икән алгоритмнар белән. Ул аны автоматически үзе эшләп бара ала. Вот менә шуны дөрес телдә аңлата белүче кеше ул программист дип әйтә алам минем үземчә аңлавымча. Безнең эштә основной безнең аны группалап бүләбез. Фронтенд разработчиклар бар, бэкенд разработчиклар бар. Фронтенд разработчиклар ул күбрәк менә без нәрсә күрәбез, менә biz күрәбез аны, biz аның белән эшли алабыз. Моны эшли фронтенд разработчик. Ул безгә менә моны дөрес менә бу блоклар чыгуын, бөтен правилаларын ул яза. Бэкенд разработчик ул без күрми торган әйбер, ул уже кайдадыр эштә, ул ниндидер зур данныйларны обрабатывать итү, төрле шутлаулар, шундый сложный алгоритмнар белән уже бэкенд разработчиклар эшли инде. Программалаштыру киләчәктә тагын да зуррак үсеш алачак. Ул инде бүген дә тормышыбызның бар өлкәләренә кагыла. Бу белгечлеккә ия булган кешегә һәрвакыт ихтыяҗ булачак. Соңгы елларда игътибар аеруча артты. Югары хезмәт хакы, аларның торак шартларын яхшыртуда хөкүмәт зур ярдәм күрсәтә. Ихтыяҗ булганда эш урыны да табыла, яхшы хезмәт хакы да түләнә. Һәр ел сайын сентябрьнең 3-нче якшәмбесендә урман хезмәткәрләре һәм урман эшкәртү сәнәгате көне билгеләп үтелә. Бу илебезнең генә түгел, бөтен галәмнең яшел байлыкларын үстерүчеләр һәм яклаучылар бәйрәме. Саба районы урманчылары һөнәри бәйрәм чараларын бу атна башында ук башлап җибәрде. Саба урманчылары бәйрәм үткәрүдә үз традицияләренә тугры кала. Алар аны һәр ел сайын үз хезмәтләренә бәйле төрле дисциплиналарда көч сынашып билгеләп үтә һәм үз һөнәрләренең осталарын барлый. Бу көнне дә урман хуҗалыгына керүче 6 урманчылык, селекция-ырлыкчылык үзәге, умартачылар, аучылыкта эшләүчеләр, янгын химик станциясе һәм агач эшкәртү комплексы командалары агач материалдан поддон эшләү, кисү, машина йөртү, янгын сүндерү, медицина хезмәте күрсәтү, гидроманипулятор белән агачтан фигуралар төзү һәм башка ярышларда катнашты. Шулай ук әле тест рәвешендә урманны саклау һәм яклау, гербарий буенча үсемлекләрнең төрләрен ачыклау этабында үттеләр. Монда охрана и защита этабы, монда протокол об административном правонарушении төзелә. Урманда нинди нарушениялар бар, агач кесүмендә дөрес итеп кисмәүме или незаконное размещение пчелосемей или срубов или костер ягу, шулар. Щуп ташлау урманга, в основном самые основные или нарушения шундай уже урын билгелебез. Кем әйбәт төзи протокол об административном правонарушении. Шуның этабында. Ул аларның менә төп хезмәтенә керәме менә бу эшне? Обязательно. Бу иң основной хезмәт, самый основной этап менә бу. Бүгенге көндә Саба урман хуҗалыгында 250 кеше хезмәт куя. Алар гомуми мәйданы 60 меңнән артык гектарны биләүче урманнарны саклау, үстерү, торгызу белән шөгыльләнә. Инде тагын 140 хезмәткәр агач эшкәртү эшен башкара. Отпотлар, баганалар утыртабыз, олак аярабыз инде, өстәләрне климат согабыз. Шундыйларда агач кишәргә климат согабыз инде. Безнең лескоская распределительләрендә шымырданга да барабыз инде, миша башларынга да керәбез. Үзебезгә дә эшлибез инде, bütün лесничестволарда бар, анда җибәрсәләр, эшлибез инде үзебезгә отлар нәрсәләр. Чын күңелдән бәйрәмләр әйбәт үтсен, менә чалт иткән булсын ди. Bütün кешегә тазалык, мирный небо булсын ди әйтәләр инде. Урман хезмәткәрләре хәзерге вакытта иң кирәкле һөнәр булып санала. Дәүләт тә бу тармакны үстерүгә һәм бигрәк тә яшьләрне шушы эшкә тартуга зур көч куя. Һәм шуннан да урманчылар арасында яшь белгечләр шактый. Бу бәйрәм күп очракта шушы һөнәр ияләрен данлауны һәм хөрмәтләүне күздә тота. Урманчыларны тәбрикләргә Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюров килде. Әйтәсем килә инде безнең Саба урманчылар Татарстанның
министерствоның рейстарларына лидерлар деп болып тұра ел сайындан. Шундан да инде тәсім келе 60 мың артық 60 мыңдан гектар урман Саба районында. Алар біздің лидерлар. Бүтін яқтан да бізге Рослесхоз жіберілген заданиялар. Ел сайын алар вақытында өтейлер. Іш жағынан качествосы білен өтейлер. Оқытлар, искусственный лесовосстановление жағынан да, бүтін яқтан да. Бик қатышлилер біздің республиканский программа бойынша Рейс Республика Рустам Нургалиевич Миниханов ярдәме белән без 10 елдан артык инде урманнар утыртабыз, бозылган, чәчелмәгән җирләрдә овражный балочный насаждение атала инде ул. Бу яктан да Саба урманчылары менә безнең бик матур 2012 елны салынган республика программа буенча, Российский федеральный программа буенча лесосеменной центр эшләп бара. Шуннан бөтен безнең посадочный материал 12 миллион ел сайын. Җәй буенда пожароопасный сезон безнең бара. Бу елны чагыштырып торсаң, узган елы белән бик каты узды. Узада әле бетмәгән пожароопасный сезон бара. Ул яктан да безнең Саба урманчыларыбыз вакытында реагировать итеп, бөтен янган янында урман җире белән янәшә булган җирләрдә вакытында чыгып, вакытында сүндерү бик актив булып эшлиләр. Шундан да инде тәсем килә безнең Рустам Нургалиевич Минихановка, безнең рәис республикасына бик зур рәхмәт. Безнең шундый зур поддержка өчен, ул бөтен өлкәләрдә андый поддержкалар юк ул. Безнең техника ягындан да, форменное мундирование ягындан да. Әйтәсем килә инде Саба урманчыларына киләчәк уңышлар, исәнлек, саулык. Иң мөһиме бит безнең халкыбыз. Монда инде ветераннарыбыз да бик күп хезмәт куелган. Үзегез күреп торасыз, менә Нургали Миниханович вакытларында аның командасында бүген дә менә алардан нинди уңышлар калды, алар нинди авыр булса да реформалар ягыннан да менә рубки переформирование дип атала бит инде, интенсивное освоение лесов дип аны безнең профессиональный телдә әйтсәң була, ул кертеп калдырды. Ул Россия Федерациясы буенча юк иде ул яңалык. Шундан да инде бүгенге көндә менә бу шул уңышлар безнең Саба урманчылар эшләп торады. Рауль Кузеров алдынгыларга министрлар кабинетының рәхмәт хатларын, Урман министрлыгының мактау грамотларын тапшырды. Бәйрәм теләкләрен район башлыгы Рәис Минниханов та ирештерде һәм район мактау грамотасына, рәхмәт хатларына ия булучыларны котлады. Чара барышында бәйрәм кысаларында иң яхшы мастерлар, лесничий һәм аларның ярдәмчеләре, егерлар, умарталардан иң күп бал алучы, иң оста харвестер һәм форвардер операторлары, җитештерү предприятиеләре тәбрикләнде. Шулай ук үз һөнәри бәйрәмнәрендә урманчылар мичтә пешкән кайнар лесос коймагыннан авыз итте. Мәдәният йорты хезмәткәрләре оештырган уеннарда катнашып та күңел ачтылар. Бәйрәм чарасына үзләренең гомер елларын урманчылык хезмәтенә багышлаган ветераннар да чакырылган иде. Мен кочагынан зифа коен сыйынган, дөньяның бар гүзәллеген шул төбәккә җыелган. Шаулап үсә, гөрләп үсә, Нургали урманнары. Безгә кил дип чакырып тора, дусларны, туганнарны. Шаулап үсә, гөрләп үсә, Нургали урманнары. Безгә кил дип чакырып тора, дусларны, туганнарны. Яш үсмерләрне тәрбияләү, аларның ялын оештыру һәм дөньяга карашын формалаштыру максатында илебездә балаларны туплаучы яңа юнәлеш, алдынгылар хәрәкәте барлыкка килде. Яңа уку елыннан әлеге хәрәкәт активистлары яңа идеяләр, һөнәрләр үзләштерү, һәр яңалык белән бер сулышта яшәү белән үз-үзләрен камилләштерә башлады.
Шушы көннәрдә районыбыз мәктәпләрендә белем алучы 5-8 сыйныф укучыларының бер төркеме журналист, корреспондент һөнәрләре белән якыннан танышу, видеокамера белән эшләү, монтажлау серләрен өйрәнү максатыннан Саба дулкыннары телерадио компаниясендә экскурсияда булдылар. Биредә эшләүче журналистлар белән аралашып, укучылар экранның икенче ягы тамашачылар өчен сер булган дөньяга сәяхәт кылдылар. Журналист, алып баручы, видеооператор, телевизион инженер һөнәрләре белән якыннан таныштылар. Телевизион программаларының ничек төшерелүен, моның өчен күпме вакыт һәм көч кирәклеген белделәр. Үзләрен дә телевидение студиясында тапшыруны алып баручы диктор ролендә сынадылар. Шулай ук укучылар тәүлек буе сөйләүче Дулкын радиосы эшчәнлеге белән танышып, тапшыруларның радиоэфирга әзерләнүе, җырлар фонотексы, тавыш яздыру техникасы белән кызыксындылар һәм радио дикторы сыйфатында булып карадылар. Ат спортының иң мавыктыргыч, тамашачыларны күп җыя торган түрі конкур ярышлары. Узган атнада Сабан туй мәдәни спорт комплексында конкур буенча Саба муниципаль районы кубогына ярышлар булып узды. Конкур от белән билгеле бер тәртиптә һәм биеклектә урнаштырылган каршылыкларны үтү. Монда вакыт та, осталык та исәпкә алына. Конкур буенча үткән ярышларда катнашу өчен Алабуга, Яршаллы, Биектау, Зәй шәһәре һәм районнарыннан, шулай ук Чувашия республикасыннан спортчылар килде. Әлеге спорт түрендә җиңү яулау бик авыр. Отта, җайдак та бик озак тренировкалар үтәргә тиеш. Мне были интересны лошади, интересно было с ними контактировать и решила попробовать себя в новом спорте. Выступаю на лошади по кличке Исмахан. Мы ездим на разные соревнования, вот Сабы богатые, также в Казань ездили, вот разные другие разные соревнования. Безнең райондашларыбыз да конкур белән шөгыльләнүгә бик җаваплы карыйлар. Эзмә авылына Мәрьям һәм Аяз шактый еллар инде конкур белән мавыгалар. Осталыкларын арттыруга бик җаваплы карыйлар. Илебезнең төрле төбәкләрендә үткән ярышларда да еш катнашалар. Тренерлары Кира Әхмәтшина үзе дә ярышларда катнашып матур нәтиҗәләр күрсәтте. Икенче класс вакытында мине монда әйтеп килде, шуннан йөри башладым атка. Мин гротта йөридем, бөтен җиргә баргач, ат күрәм икән, геләндә утырып йөридем. Бүгенге ярышта йөрү чыгым әйбәт булды, ләкин урын булмады. Вакытым күбрәк булды. Үземә бик ошый. Изначально мин моңа кердем. Уйнайм, уенчыклар белән ат белән уйныйм. Изначально яратайм ат сынады. Шуңа күрә хәзердә конкур белән. Бик ошап китте менә шуннан йөри башладым. Үзем бардым Саратов, Нижний Новгород, Казан, Москва. Ну и менә хәзер бүгенгесендә монда. Конкур ярышлары бик мавыктыргыч барды. Спортчыларның осталыгы, атлар белән бер-берсен аңлаулары, җитезлекләре матур нәтиҗәләргә һәм җиңүгә китерде. Соревнования проходят очень хорошо, спортсмены справляются с поставленными задачами. Первый день соревнований прошел вчера. Очень хорошие результаты показали спортсмены. Спортсмены приехали с разных районов нашей республики. Также приехали из других регионов, из Чувашской республики. Сегодня провели соревнования 80 сантиметров, 95-100. Сейчас ожидаем маршрут 110 сантиметров. И самый высокий финальный маршрут Гран-при 130 сантиметров высота барьеров будет. Интересный факт. 6 лет назад я первый раз сам участвовал в соревнованиях данных. И с того момента очень большой толчок вперед произошел. Очень хорошо развивается клуб, уровень соревнований поднимается, приезжают спортсмены из других регионов. И это говорит о многом, что людям нравится данный турнир, он уже становится ежегодным, традиционным. И сегодня вот у нас финал уже 3-й раз. Ярышта җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев, Татарстан ат спорты федерациясе башкарма директоры Светлана Каппушева, урынбасары Флора Абдуллаева, Казан экспресс компаниясына нигез салучы Ленар Хуснуллин һәм башкалар катнашты. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Без сезнең белән реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.